Айдар Шейхин, Татар китабы йорты мөдире. Биредә безнең мәктәп журналына һәм аның дәвамчылары булган журналларның тарихына багышланган кечкенә күргәзмә. Шундай камера форматында. Биредә без безнең Милли музей фондында сакланган кайбер экспонатларны куйдык. Мәгариф журналының 18 елда һәм 28 елдагы саннары, шулай ук 18 елда Казанда укытучы исемле журналда чыгып алган кыска гына вакыт дәвамында Мәгариф исемендә чыга башлаган журналның башында шулай ук Галим Ибрахимов та торган, шуңа күрә биредә аның белән кызыклы фотографияны күрергә мөмкин, чөнки анда Ибрахимов 20 еллар ахырында төшкән Казанда һәм инде безнең шул дәврдә мәгариф өлкәсендә эшләгән кайбер шәхесләр, мәсәлән, Мөхәддин Хафизулла Курбангалиев, ул шулай ук заманында мәктәп журналында да языша, Мөгаллимдә дә Оренбургда да языша, һәм инде әлбәттә ул яңа чыга башлаган мәгариф журналында актив авторларның берсе була. Һәм биредә шулай ук кызык экспонатлар бар. Казанда 20 елларга килгән 2нче баскыч Совет мәктәбенең фотографиясы һәм андагы фотографияларның аерым бер альбомы да бар. Ул мәктәп, Гаспринский исемендәге мәктәп, үрнәк мәктәп саналган, анда бик алданлы алымнар кулланылган һәм ул мәктәп турында шулай ук Мәгариф журналының шул 20-30 еллардагы саннарында еш кына язганнар. Һәм әлбәттә педтехникум, пединститут тарихы белән бәйле экспонатлар да бар, фотографиялар. Булар инде безнең Милли музейда сакланган ядкәрләр, аерым шәхси коллекцияларга кертелгән ядкәрләр һәм безнең киләчәктә якындагы айларда Мөхәддин Курбангалиевка багышланган аерым күргәзмә ачылачак.